Арулармысыз, қарындашлар, бізне қараушы республика қонақтары. Добрый вечер, дорогие друзья! Республика бір атна давамында. Татарстанда һәм Россия буенча сибіліп яшаучы керәшеннәрнең мәдәниятын тәкъдим ителәчәк. Мамадыш районының Жюри авылында уза торган Петрау бәйрәме быел онлайн форматта уза. Бүген сезгә Түбән Кама керәшеннәре үзләренең Петрау 2020 бәйрәме программасын тәкъдим итә. Республиканский праздник Кряшин Петрау, который традиционно проходит в селе Зюри Мамадышского района, в этом году организован в онлайн-формате. И мы рады приветствовать вас, друзья, от имени нашего дружного, многонационального города на Нижней Каме. Гөлләр суга тилмергәндәй, жан сусаган чакларда, Сүрәкә дигән ансамбль туды безнең якларда. Жан азыгы керәшенгә, сарымай йөрәкләргә, Сүрәкәне үз итмәгән юк безнең төбәкләрдә.
юный фольклорный ансамбль «Сюреке». У нас у Кряшин есть поверье одно: коли гость, значит счастье в дом. Нараспашку сердца, нараспашку двери. Сегодня на нашем празднике присутствуют почетные гости. Начальник управления культуры исполнительного комитета Нижнекамского муниципального района Мубаракшина Гузель Мухарамовна. Начальник отдела по связям с общественными формированиями и национальным вопросам исполнительного комитета Нижнекамского муниципального района Софиуллин Фархат Шафигулович, директор Дома дружбы народов города Нижнекамска, руководитель Нижнекамского филиала Ассамблеи народов Татарстана Хафизов Васил Фаизович. Просим вас, уважаемые гости. Исәмісіз, хайырлы кеш барыңызға. Добрый вечер. Замечательный летний июльский вечер. Поддержать все наши коллективы, представители Кряшин, объединение национально-культурное, которые из года в год радуют нас своими выступлениями, своими яркими творческими номерами, которые каждый год вселяют в нас замечательное чувство жизнелюбия, уверенности в завтрашнем дне. Ведь на сегодняшний день национально-культурная автономия Кряшин – это разновозрастные участники от преклонного, заслуженного, почетного возраста, заканчивая вот такими замечательными малышками, которые сегодня среди нас, молодыми красивыми людьми. И все в этой культуре красиво. И танцы, и песни, и язык, и национальные блюда. Да здравствует культура Кряшин! Цвети и процветай наш Татарстан. Всем здоровья, мира и благополучия на Нижнекамской земле. Ведь мы живем в самое замечательное время, в самых замечательных условиях в Республике Татарстан. Шушы бәйрәмне безнең керәшеннәребезне быел онлайн рәвештә, башка елны бит инде Мамадышта вживую дип әйтим инде уздыра идек, быел инде онлайн, но шулай да безнең кызлар, егетләр тырышып шушы униде халыклар достыгы йортында уздырырга булдык. Сезгә уңышлар, керәшеннәргә түгел, барыбызга да инде исәнлек, саулык, барыбыз да исән сау булып, бергә бәйрәмнәр уздырырга ясын. Рәхмәт сезгә. Хайырлы кич, исәннәрмесез. Поздравляю вас с этим праздником. Исәнлек, саулык барыгызга да, үзегезнең традицияларыгызны, культурагызны тотканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мен инде исполнительный комитет, башка комитета исеменнән сезне барыгызга да бәйрәм белән котлыйм. Поздравляю вас от имени всего исполнительного комитета города Нижнекамского муниципального района. Всем добра и счастья. Спасибо большое за добрые слова и пожелания, за то, что вы сегодня с нами, уважаемые гости. Бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәмебезгә килгән өчен, хөрмәтле кунакларыбыз. Петрау бәйрәменә килгәнләр, әй туганнар, асыл киемнәрен киенеп, әйдәгез бергәләп җырлашыйк, бик бәйрәм итикче сөенеп. Ужаулыклары күбәя, дуслары
народный фольклорный ансамбль Сүрәке. Питрау 12 Июльдә башлана. Менә шулай бергәләп, ике тавыш белән бигрәк тә матур һәм атна буе дәвам итә. Питрау көне Петр һәм Павел апостолларга аталып уздырыла торган, аеруча хөрмәт ителгән чиркәү бәйрәме. Әмма ул исеме чиркәү белән бәйле булса да, күбрәк туганнар җыелыша торган авыл бәйрәме булып исәпләнә. Моны тарих та исбатлый. А сейчас нашу программу продолжает лауреат республиканского конкурса красоты, материнства и семьи Нешкабель 2017 Альбина Никитина Нестерова. Крәшін кызы киген қолпағында, ғасырларының түсі шағылған, езлеріңді құяш нұры балқый, әние билерден бағылған. Крәшін кызы ой-хай шибер билін әзік талсыман, бигрәк уңған бәхетлі бұл сұқланып туймим сиңа. Крәшін кызы ой-хай шибер билін әзік талсыман, бигрәк уңған бәхетлі бұл сұқланып туймим сиңа. Киген күлмәкләрің искитмәлі, ол япқышың кулдан шигелген, муйыныңда синең көмеш түшлек, элек заманарда тізілген. Крәшін кызы ой-хай шибер билін әзік талсыман, бигрәк уңған бәхетлі бұл сұқланып туймим сиңа. Крәшін кызы ой-хай шибер билін әзік талсыман, бигрәк уңған бәхетлі бұл сұқланып туймим сиңа. Ишетелсін барлық жиһанға да синең мұңлы сихри тауышың. Син жырласаң дүния тынып қала, ұныттыра йөрәк сағышын. Крәшін кызы ой-хай шибер билін әзік талсыман, бигрәк уңған бәхетлі бұл сұқланып туймим сиңа. Крәшін кызы ой-хай шибер билін әзік талсыман, бигрәк уңған бәхетлі бұл сұқланып туймим сиңа. Кияуге шыққанда син ұнытма, түгерек яулығын бәйләргә, күңелеңдә иман нуры булсын, менәрсең син биек үрләргә. Крәшін кызы ой-хай шибер билін әзік талсыман, бигрәк уңған бәхетле бұл сұқланып туймим сиңа. Бигрәк уңған бәхетле бұл сұқланып туймим сиңа. Шатлыкларына уртак итик әле күңел ашык матур көйләргә. Сәхнәдә Владислав Домолазов. Olma бакчасының юлы тәрәзәләргә туры, Olma бакчасының юлы тәрәзәләргә туры. Әллә сезгә бирелгәнме бөтен җаның нуры, Әллә сезгә бирелгәнме бөтен җаның нуры. Olma turuyum әле, сайла биресен генә, Olma turuyum әле, сайла биресен генә. Исләремдә гелсез генә, дуслар белмисез генә, Исләремдә гелсез генә, дуслар белмисез генә. Atlar kile atlap atlap Olma бакчасын таптап, Atlar kile atlap atlap Olma бакчасын таптап. Сагынганда карарыйым тыра карырман каплап, Сагынганда карарыйым тыра карырман каплап. Atlatlanıp sanap çıktım karırman imenlerin, Atlatlanıp sanap çıktım karırman imenlerin. İşe gidip anlatayım canımның suygenlerin, İşe gidip anlatayım canımның suygenlerin. Alma
бит ул, алма бит ул түгәрәк. Алма бит ул, алма бит ул, алма бит ул түгәрәк. Шул түгәрәк эшләрендә яшик дуслар бергәләп. Шул түгәрәк эшләрендә яшик дуслар бергәләп. Тәрәз ашып җимнәр типтем ашагыз кышкайларым. Тәрәз ашып җимнәр типтем ашагыз кышкайларым. Мәкнең алсу чәчәге күк яшәгез дускайларым. Мәкнең алсу чәчәге күк яшәгез дускайларым. Мәкнең алсу чәчәге күк яшәгез дускайларым. Эй керәшен, карындашым минем, халкымның бер асыл бизәге. Синең көйне бер тыңлаганнарның гомерлеккә үзелә үзәге. Керәшен гимнына лаек булган бу сүзләрне заманында шагыйрь Гәрәй Рәхим Григорий Родионов сөзгән иде. Ә хәзер сәхнәгә Сүрәк ансамбле солисты Надежда Шалдымованы чакырабыз. Буенда кыяк үлән язын булмый торгандыр. Бәлки ул да таңнар белән мине уйлый торгандыр. Мине уйлый торгандыр. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла Бәлки ул да сагыш белән уф дип куя торгандыр. Уф дип куя торгандыр. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Су буенда кыяк үлән билдән күмә торгандыр. Бәлки ул да шын күңелдән янып сөя торгандыр. Янып сөя торгандыр. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Су буенда кыяк үлән чабып алса не була. Уйнап йөргәч сөям диеп хәбәр салса не була. Хәбәр салса не була. Ла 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 ла. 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 Хәбәр салса не була. Хәбәр салса не була. Надежда Шалдымова. И хотели бы наградить благодарственными письмами талантливую семью Домолазовых Владислава и Ирины и их детей Анастасию и Матвея. Активных участниц молодежного крыла Ильзилю Григорьеву, и, конечно же, Лилию Нуриахметову. Она участница всех наших онлайн-мероприятий. Сегодня также у нас присутствует кряшинская семья, многодетная семья Бухаровых Евгения и Анжелы. Они в традициях кряшинских растят своих 3 прекрасных дочерей. Давайте поаплодируем. И, конечно же, у нас есть маленькие, талантливые дети. Это Кутуев Роман, Колчина Владислава и Матвей.
И, конечно же, Борисова Милана. Просим вас. Спасибо вам огромное. Всегда участвуйте в наших онлайн-мероприятиях. Будьте первыми, будьте лицом нашего общества. Громкие аплодисменты. Ах, душа мой, биледе поеши бушамай. Ах, душа мой, биледе поеши бушамай. Зюнлап тырам, уйнап тырам, күліп тырам, бейіп тырам, қой жирелерім шамай. Зюнлап тырам, уйнап тырам, күліп тырам, бейіп тырам, қой жирелерім шамай. Душа мой, ике пулымы бушамай. Ах, душа мой, ике пулымы бушамай. Ертең тұрып суға барам, памыр басам, икмәк салам, қой жирелерім шамай. Ертең тұрып суға барам, памыр басам, икмәк салам, қой жирелерім шамай. Ах, душа мой, минеме көңіліме бушанмай. Ах, душа мой, минеме көңіліме бушанмай. Башым пара бұйым, зифа билім, нішке сөзім шифа, қой жирелерім шамай. Башым пара бұйым, зифа билім, нішке сөзім шифа, қой жирелерім шамай. Ах, душа мой, юғалтырысың бір шулай. Ах, душа мой, юғалтырысың бір шулай. Айтуыңны күтіп тұрам, қонатлар сызышып тұрам, қой жирелерім шамай. Айтуыңны күтіп тұрам, қонатлар сызышып тұрам, қой жирелерім шамай. Жырлап тұрам, ойнап тұрам, күліп тұрам, дейіп тұрам, қой жирелерім шамай. Жырлап тұрам, ойнап тұрам, күліп тұрам, дейіп тұрам, қой жирелерім шамай. Жырлап тұрам, ойнап тұрам, күліп тұрам, дейіп тұрам. Эх, жаным, қой жирелерім шамай. Лена Зайдуллина Николаева. Питрау біздің кірішіннер бейрамыңда түгіл, Питрауда түрлі милләт. Мари, чуваш, рус, татар. Бейрам етік гүрләшіп, біз барыбызда дуслар. Душа любого народа – это его песни, фольклор, духовная ценность. Православный праздник Петра и Павла всегда объединял людей разных национальностей и вероисповеданий. Нашу программу продолжает ансамбль казачьей песни «Вольные распевы». Руководитель Ольга Валиуллина. Ой, брилушке, при широком поле, при знакомом табуне конь гулял на воле, при знакомом табуне конь гулял на воле. Ой, да ты гуляй, гуляй, мой конь, пока не споймаю, как споймаю, да занудаю шелковою задою, как споймаю, да занудаю шелковою задою. Вот споймал казак коня, занудал задою, ударил шпорами под бока, конь летел стрелою, ударил шпорами под бока, конь летел стрелою. Ты лети, лети, мой конь, лети, торопися, возле Милокиного двора
как красная девка вышла ее мати. Здравствуй, здравствуй, милый зять, пожалуйте в хату. Здравствуй, здравствуй, милый зять, пожалуйте в хату. А я в хату не пойду, пойду во светлицу. Разбужу я крепким сном спящую девицу. Разбужу я крепким сном спящую девицу. А девица не спала, друга поджидала, правой ручкой обняла, крепко целовала. Правой ручкой обняла, крепко целовала. А на утро вся родня, вся станица знала, что казачка казака крепко целовала, что казачка казака крепко целовала. С праздником, дорогие друзья, с праздником, уважаемые нижнекамцы, дорогие гости нашей республики, гости нашего эфира. Пусть солнце светит в этот час, светлеют небеса. С праздником вас сегодня поздравляем, родные, близкие, друзья. Ансамбль казачьей песни «Вольные распевы». Ой, как по лугу, да по зеленому лугу расстилалась трава, зеленая трава, расстилалась трава. Ой, расстилалась трава, да трава шелковая. У молодца казака разгорелись глаза, молодца казака разгорелись глаза. Ай, у молодца казака, да разгорелись глаза. Что девчонка хороша, плясать по кругу пошла. Девчонка хороша, плясать по кругу пошла. Ой, как по лугу, да по зеленому лугу расстилалась трава, зеленая трава, расстилалась трава. Ой, дари, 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 ой, да. Ансамбль казачьей песни «Вольные распевы» поздравляет вас с прекраснейшим праздником. И еще одну песню, которую мы хотели вам подарить. Ее мы записали с ансамбля «Гумыр» Челябинской области, поселка Кассель. Наверное, многие знают, что именно в Челябинской области у нас на Гайбаке были присоединены уже более 280 лет, как прошло, к Оренбургскому казачьему войску. Поэтому мы сегодня совместно с солистами ансамбля «Суряке» споем для вас песню Нагайбаков казаков «Гармунше». Bir garmun mağına yuyanay Mağına garmun tavaşına Yürek basılmay жалай Niye soň ol maňany oýany Bizge jyklarga bermey Ol
яшен Сөйгені ташлап кетей Сөйгенімнен айырылғаш Дөннері ялғыз өтей Яшы вақыттай ашығабыз Суыннан өкіндірей Неге соны бұл аналамыз Өмірлер заяй өтей Спасибо, с праздником! Кряшинский танец в исполнении ансамбля народного танца и песни «Тулпар». Руководитель Ильдар Шаяхматов. Almalar şiyeleri kızarıp pişer hele Almalar şiyeleri kızarıp pişer hele Bugün isine düşmese irtege düşer hele Bugün isine düşmese irtege düşer hele Şın şın eytemin, şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Şın şın eytemin, şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Olma pişe üzülüp düşe Üz vaktında üzmesen Olma pişe üzülüp düşe Üz vaktında üzmesen Alım benim gülüm benim Dinmez idim sinmesem Alım benim gülüm benim Dinmez idim sinmesem Şın şın eytemin Şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Şın şın eytemin Şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Bolçaklarım, gülşaklarım Sizmezsen öter hele Bolçaklarım, gülşaklarım Sizmezsen öter hele Bugün isine düşmese irtege düşer hele Bugün isine düşmese irtege düşer hele Şın şın eytemin, şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Şın şın eytemin, şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Şın şın eytemin, şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Şın şın eytemin, şın eytemin oppağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Kız aldınlar bir de gitimi kıngır soğan kolpağın Ансамбль народного танца и песни «Тулпар». Руководитель Ильдар Шаяхматов. Крәшен һәр эшен, һәр бәйрәмен җыр белән бергә алып барган. Әйтик, крәшен туйларын, традицион крәшен туйларын күргән кешеләр опера бит бу дип шаккатканнар үзем дә ишеткәнем бар. Әйдәгез, чын крәшен җырларын, моңнарын тылыйк әле. Җырлый Александра Казаморова. Vagi delik gayleri
Şule şaklardan şikayet üzerimiz. Şule şaklardan şikayet üzerimiz. Her гаиләнең, һәр халкының үз туган иле, үз гореф-гадәтләре, традицияләре, мәдәнияте һәм теле. Шулай белән без үзәнчелекле дә инде. Халыктагы матур гадәтләрне берәм-берәм җыеп еллардан очрашсыннар әле диеп ахыры дәшеп алган безне бу бәйрәм. Безнең авылның кызлары кулчы күлмәк дияләр. Эшкә сезгә кыска җегетләрне сөяләр. Эшкә сезгә кыска җегетләрне сөяләр. Яхшы бәдә кыз икән, кемгә бирербез икән? Уңган икән җегете, кемдә икән өмете? Безнең авыл җылгасының сулары агып тора. Авыл кызы эшкә төшкән битләре җанып тора. Авыл кызы эшкә төшкән битләре җанып тора. Яхшы бәдә кыз икән, кемгә бирербез икән? Уңган икән җегете, кемдә икән өмете? Ой, былы-былым, ями илнең камышы. Әллә каян ишетелә яшь кызларның тавышы. Әллә каян ишетелә яшь кызларның тавышы. Тулам икән җиләге, җиләгенә караганда үзе кура җиләге. Яхшы бәдә кыз икән, кемгә бирербез икән? Уңган икән җегете, кемдә икән өмете? Тулам икән җиләге, җиләгенә караганда үзе кура җиләге. Җиләгенең җиләге, Җиләбенең урамында бергә җирдек бит әле. Җиләбенең урамында бергә җирдек бит әле. Җиләбенең урамында бергә җирдек бит әле. Сүрәкә фольклор ансамбле. Эх, җиләкле җәйләр, эх, җәмле Питрау көннәре дип әйтелә бу бәйрәмдә. Кызганыч, быел менә инде гадәттәгечә узны бәйрәм, җиләкле булганнарда түгел, онлайн рәвештә, онлайн форматта. Әмма тормышта барысы да уза, гомер тиз уза. Киләсе елда инде икенче менә гадәтләнгәнчә матур итеп бәйрәмнәрне болыннарда уздырырбыз. Ә хәзергә бәйрәм шушында бара. Әйдәгез әле чираттагы җырчыбызны биредә каршылап чакырып чыгарыйк. Елена Әмирова. Җиләке пешкән инде диеп, сине чакырдым җиләккә. Ура җиләке татлы була, икәү бергә булганга. Ура җиләке җир җиләк, ура җиләк, җиләкләрең кирәк түгел, елама юлларың кирәк. Ура җиләк җир җиләк, ура җиләк, җиләкләрең кирәк түгел, елама юлларың кирәк. Җиләкләре кыела, пешен шапкан чагында. Куш тутырып җиләк бирдең, моңа суланган чагымда. Ура җиләк җир җиләк, ура җиләк, җиләкләрең алыр идем, елама юлларың сирәк.
düşme yoluna da baba düşüratı kan idim Kura jilek tecir jilek kura jilek kebe girinin erinin yılma yolları kirek Kura jilek tecir jilek kura jilek kebe girinin erinin yılma yolları kirek Jilek kebe girinin erinin yılma yolları kirek Yılma yolları kirek Sin üzün mima kirak Елена Амирова. Дорогие друзья, сегодня с праздником Петрау вас поздравляли артисты народного фольклорного ансамбля «Сюряке», которому уже около 30 лет. Мы приглашаем на сцену ветерана Кряшинского движения, активного члена объединения писателей города Каматаңнары Анастасию Усачеву. Анастасия Тимофеевна, сөз сізге. Дәртлендіре ул Петрау, шәшләргә шал керсә дә, жырга моңга гашык булсаң, жырлата, биетә дә. Менә шулай. Бұрдырамынарыныла, эчейләні дәмә достларым, сезге әйтәм. Кулы жаулығамы татапыла, кулларға. Кулы жаулығамы татапыла, кулларға. Жәшіл ширемінер болып, үсәр идеме достларым, сезге әйтәм. Сезінің жүрегі тарғаныла жолларға. Сезінің жүрегі тарғаныла жолларға. Биік тауларныла менген жақта достларым, сезге әйтәм. Бу кемнәрнең шәшкәнле җирләре. Бу кемнәрнең шәшкәнле җирләре. Кайыларга барсаларда хура булмаслар дусларым, сезге әйтәм. Бұрды ауыланыңла ирләре. Бұрды ауыланыңла ирләре. Керәшеннәр бердәм, тату, дус халык, үзе дә шундай дус булган, тату булганнар ярата. Җыр моңнарында да шуңа чакыра. Бергә булгач, бергә булсын, кичәбезне бергәләшеп, җыр белән тәмамлыйк инде. Уйнайбыз да, җырлыйбыз да, гармун кулларыбызда. Уйнайбыз да, җырлыйбыз да, гармун
фольклорный ансамбль «Сюряке». Уважаемые гости, спасибо, что были с нами. Мы всем желаем крепкого здоровья, успехов, долгих лет жизни. Мы, как всегда, не говорим вам «до свидания», мы говорим «до новых встреч». Иң матур әкиятнең дә ахыры була. Шулай итеп, киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз.